бабайым Аухадиев Рауил Вәлиевич 1929 елда Арбаш ауылында туа. Сугыш башланганда аңар яки бары әле 12 яшь кенә була. Берничә аларның авылында бер ират тагын калмый. Бүтән эшләр хатын кызның җилкәсенә төшә. Берничә атнадан минем бабайымны ФЗОга заводка алалар. Алар анда урман кисәләр. Бабай сөйләгәнчә, анда бик күп кеше зәнеп, кулларын кисәләр, станокка качалар, яки аларны тотып, кире алып килеп эшләтәләр. Хәзерге вакыт минем бабайым Балташ районында безнең белән яши. Аны бик күп кеше ярата. Бабай ничек шундый вакытта эшләдегез дип минем сорауыма, ул ничек тә эшлисе булды инде дип җавап бирде. Мин бабайны бик яратам, аның белән горурланам һәм аның белән тату гына яшәп торам.